Gümven etkende Maritrek rayonunda 25 Tatar ağılı bulan. İn köp Tatar ağılları urnaşkan orın müne şuşa Mari Respublikasının künyak künçüğüş ilişi. Hayırlı gün. Aldağı topsuruda vaqda etkenşe bugün biz Mori Türek rayonunun Totor ovulların barlarımız. Dürüst topsuru vaqıta şikli bulu sebeple bir güne ovulda bulabız. Kişi Nuslu degen ovulga kirip barabız biz hazır. Kireşin ovulu bu. Ol en birinci uzunşalıgı şunda. Lakin uzi bizning Totorlar yaşay biride. Şuna göre de soylab alıp kildik. Boshqa ovullarni da iske olarbiz. Çünkü Mori Türek rayonunda oyruşa sizilip tura olarının kuak bulup bir türküm türküm bulup urnaşkanları. Hem indi Nuslu ovuluna kirip barabız iken, aligi ovulnın biz bik iyileşip bitmegen tağın bir uzunşaligi biride gumumen iş yok. Ama Halık yaşay, hem onlar özleri, özlerine iş urunları buldurup yaşaylar. Gittik, oralap qoriq, eligi qotlawlı, uzinşalikli temanada. Şunu sıyıqtibarga layık, Nuslu oğluna negiz solınganğa eli 100 yılda yok. Bu jirliknin huyu urmanları işinde birinci yurt 1930-cı yılda barlıqqa kile. Kalkozlaştırıludan, sürülüden yıraktarak tırırga umtılgan xalli xalıq para orman işine kirip gidip, yonga oğullar tüzüden de tortınıp durmağan. Üzlerinşe yaşau mümkünlüğüne bulsın. Eytirge kerek, bu tirede şun duyuk tarihli oğullar baytaq. Kubisi eytip itkenim şaşıl bürüngü oğul kütni Tatar şol kereşkülü oğullar bilen 20-ci yıllarda барлыкка келген авылларда көп мында. Менә шушы бигрәк тә Мариес поселогы тирәсендәге авыллар шундыйлар. Булар җир алып күчеп утырган авыллар булып тора инде. Булар җир эзләп. Нәкъ менә шул җир эзлектән, бигрәк тә утынсызлыктан инде урман ярак булганнан, аларның күбесе татарсы, бүгенге Татарстан ягыннан күчелгән авыллар. Бу менә алар шушы авылларның исемләрендә дә чагыла. Исемләр шулай итеп кушылган монда. Татарстан жерлигиндеги овуллардан койсо овулдан күскен, мында да шул исим кушулган. Эйтик, мына бар бурунгу койшандыр зур медресеси болгон Түнтер овулу. Мында бар кичи Түнтер инде. Нуса овулу, кичи Нуса. Исмаил овулу Татарстанда, мында мына кичи Исмаил овулу. Кеше Нуслу овулу тагын шунысы белән үзенчәлекле, аның бар булган тарихы уч төбендәге кебек күренеп тора. Ауылны башлаган беренче гаиләләрне, хәтта җир идәнле иң беренче йортны хәтерләүчеләр дә бар монда. Мәсәлән, Василий абый, Нуслуның тарихын китапка туплап торучы шәхес. Ул башкарган хезмәт аеруча әһәмиятле, чөнки тәртипләп язып бармаганда, бер түгел ярты гасырлык тарих та бутала, югала башлый. Монда киләләр, әйткәнчә инде, аларның күбесе бай семьялар булалар, битенде колхоздан качып килгән семьялар. Шуңа күрә алар барсы да хөнәрле кешеләр булалар. Уста балта осталары бар монда. Менә минем әти хөнәре буенча тегүче була. Шуның белән семьясын туйдырып тора торган уста балта остасы була инде. Шул вакытта уйный торган була ул скрипкада да. Скрипканы үзе ясап, кичкене вакытыннан инде алар аны шул Субаш авылында өйрәнгән булалар анда. Ул вакытта күбрәк марилар яши, шул марилардан өйрәнеп скрипкада уйнарга өйрәнгән. Аннан соң күршегә киләләр безнең Ёлкин, Пётр дигән кеше, малае белән семьясы белән киләләр инде алар. Аларның малайлары Николай. Бик оста калай ише була. Аннан соң килгән бер оста кеше без дип әйтегендә бар безнең Тимьягай дип сөйләшәбез без аны, Тимофей. Ул була ветеринар. Ул вакытта бөтен даруны үзе ясап, дару үләннәрен җыеп, даруны ясап, хайваннарны ул терелтеп тора торган булган. Хәзерге Ивановлар кеше Нуслының төп нәселләренең берсен дәвам итүчеләр һәм бүгенге көндә дә авылны яшәтүчеләр. Бабалары кебек авыл хуҗалыгын, терлекчелекне үз итеп, йортлары янында ферма төзеп куеп, гөрләтеп яшәп яталар. Тапшыру башында үзләрен эш белән тәэмин итәләр дигәндә, аларны күз алдында тоткан идем.
Minin başıma kilgen nesə tuğul indi bu, bu ətinin başına kilgen nesə. Min armiyadan qaytdım da, 15-ci yıllarda buldu bu ayımı. Armiyadan qaytdım da, əti minden sorau berdi indi. Olum di, nişlərgə dilisin, qoya barasın, nişik işlərgə uyusun deyip indi şunu sorau berdi. Ulap qarik, bir anarsan, может, oğulda işləb bulmaz mekan idi bu mena. Bizning ул вакытында техника да бар, трактор бар, приста бар. Өзебезгә дә печән әзерли, инде тилере-тилере. Уйладык-уйладык таган, шутлы башлады нишләргә. Сорык торганмы, сыер торганмы дип, кәҗә торганмы дип. Өзебезчә инде расчётлар ясап, сүтне коя куйырга, кәҗәне шәттергә дип, шуны рентабельнырак дип таптык. Өзебезгә дә җайлырак дип санадык инде безне. Вот, шуннан соң инде кирнеп, кәҗәләр алып, беренче үйдә әзерлек кәҗә алып, бер 40 кәҗәдән Başlap jiberdik indi işimizni. Hazır kutma bular. Hazırki kunni bizning kajani biz bir 200 lab kajatabız indi. Jeyge şor bolsa, bu avullarının nindi şista ekenligin kösätir edim men sizge. Yol boyları, orman avızları, kıyma boylarında bir birtik boş kalkatıp oturgan ülen körmässiz. Barısı da pişen itip şabıp alına, şaşmi tükmi tirlikke oşatıla. Mondi tärbiye körgen malqaylarının kup müsüt birgeningine oşıqlı olmadık şul elige. Күп мөсөт бирән чик алдыларга инде сезне. Күп күпме дип бирә дип кәҗә күп сүт бирмей инде ул. Аны интернетта язалар инде, сатуларда кешеләр саталар инде менә дип. Заинский кәҗә сатам, 8 литр сүт бирә дип язалар интернетта. Чыннап та баран ди хәлиме. Алдаламыйм, мием дә кәҗәләрем бар андыйме. 8 литр ун бирмәс, ул бер савода 4 литр биргән может ул. Но ошоудан тора. Тәмле ашатсаң, Витамины булса, нәрсәсе булса, бергә может, сүз дә юк. Но мин шутлыйм, алай дип шутламыйм, мин шутлыйм. Общий поголовьяны бүләм дә инде, общий литрга минем кәҗәләрем чыга где-то 1 литрда 800 граммга бер кәҗә сүт бирсә, авыл киресендәге кәҗә бу. Бу крутой кәҗә түгел. Бер гасыр ишендә көн күрешнең ни дәрәҗәдә үзгәрә алганын Нуслы авылындагы элекке келәтләр, иске һәм яңа йортларны карап йөреп тә шамаларга мөмкин. Әмма ни хикмәт, 100 елда да үзгәрми торган бер мәсьәлә бар икән. Ул әлбәттә җир кытлыгы. Менә без бүген ике чит регион, ике регион итеп барыбыз инде аларны. Ул вакытта алар шул бер губерния, бер волость үз җирлегендә күчкәннән инде ул. Аннан соң инде төрле бүленүләр белән алар шушы ике регион булып калганнар. Менә без әлегә шушы Кеше Нуслы авылында инде менә бу авылның гына башы Ürjüm yılgası boyundagı bugünkü Kirov ülkesine qaragan Nuslu ауылынан көшингән монда. Бу Крешин ауылы. Монда беренче булып көшингән кешенең исемләре билгеле. Ул Павел Ишалин дигән кеше килеп утырган монда. Килеп шунысы кызыклы җирдән алдан монда урман алганнар алар. Гадәттә бит килеп утыра да җир ала эшкәртергә. Ә монда урман. Урман алганнар, аннан кешеләр киеп күчеп утыра башлагач, җир алганнар, шулай итеп шушы авыл үсеп киткән. Парадокс. Авылда кеше кими, ә җир артмый. Мондагы җирләр гомумән авылга да, районга да теркәлмәгән. Шуңа күрә, аларны бүлеп алу өчен еллар буе хатлар яза фермерлар. Ләкин аңа карап, кул селтәп, эшләрен ташлап чыгып китәргә уйламыйлар да. Киләчәккә өмет белән карыйлар. Сырга күчергә кирәк менә. Сыр ясарга, аны сатырга, ну аңа әле пока үзебезнең күшебез җитми әле. Аның өчен бик акыллы кеше кирәк дип әйтим. Ул бит сырны бүген ясадың, например, 100 литр сөтне алдың, 100 литрдан 10 кило сыр чыга. И син аны ясарга тиеш шулай итеп, что ул синең көн сайын ясаган сырың шулык тәм белән булырга тиеш. Менә мин үзем бер 10 тапкыр, 15 тапкыр сыр ясаганым бар инде, үземнең гомерме, үзем дә ясаган бар. Үйдә дә генеме Каждый хаман чик дип әйтәм татарча каждый раз инде төрле шәтәм 15-15 төрле. Ие 15-15 төрле. Акшыга ничек аңлатасың аны? Кеше Нуслы халкы үзенә кирәк кадәр җирләр алып, рәхәтләнеп, үзләренчә эшләп яшәсен иде ул. Безгә мондый авыллар кирәк. Алар безгә шушы бер гасырда югалтып өлгергән менә бу борынгы гөсле кебек яткерләребезне кайтара. Бүгенге көндә Нуслада сакланып калган гөсле үрнәгендә заманча уен кораллары җитештерелеп, халкыбыз мирасы яңартылды. Мари иленә Киров өлкәсеннән килеп утырган Крешин авылының татарлыкка керткән өлеше бу.
Biz indi men her vaqtda da məşhurda fikirdə turam. Biz kreşin bolsaq da biz bitini totar. Bizim dinimiz gene Hristiyan dini. Şolay bit. Mənə ruslar arasında da müsəlmanlar var deyə aytdım mən haman sayın. Biz bitini onları özgərtib yazmayız. Başqa türlü millət etib. Şolay bu vaxtdan biz də bitini totarlar totar dilində söyləşəbiz. Татар тілінде оқиыз, татар тілінде жырлыйбыз, бийбіз. Бұл өзі біздің нендейдер просто айырым бір нешік деп айтам, ну, традицияларымыз бар енді. Шулай ғана. Мына шондай бір деген татар ауылы Uzun şarkıların eğitim başlangıcını dek topşuru başın başında ok. Mena hazırda kişkine gene bulsa da yaşau derte yaşau tilege büyük zor bu avulunun hemen de yaşauçilerinin. Onlarga mümkünlük gene kirek. Onlarga zir gene kirek. Mena zir ne biri gizde işliyiz biz deyip duralar. Yaş yigit Valerian da ile. Biz tapardap durabiz işler gezir biz mümkünlük gene biri gizde. Eğer de topşuru başında kreşin avulu deyip eğitmegen bulsam, koysağız şomalıydı. Bu ayırlayken Totor oğluna uşamağın bu deyip koysağız eytelatırıydı. İmanım Kamil Breu'de. Andı oyunu boşuna da kitirmez. Çünkü Totarlık hem Totor halkının soklanığı bugün gününde nindidir dinge beyle eybir tügül. Totar tili Totor halkı soklansın için oğullarının soklanığı kerek. Yaşırın Batırın tügül bugün gününde bir degen Müslüman bulup da İslam dinin tutup da, beş vakit namazın okup da, Totarça sülüşmegen yaşlarımız bar. Hristiyan dininde bulup da, bir degen itip, oğul yerinde Totarça, şençinlap, motor itip yaşayıp yatışılarımız da bar. Bunlar şundan neticelerini özleriniz yosağız indi. Elegen münaşılar, kilesi şıraşılara kadar sağ bulup durağız. Maşinanını kaldırıp ziyo koytamal. Bu yolu.